Исем хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда каршы элемтә тапшыруы. Бүген без мәгариф бүлегенә кагылышлы сорауларга җавап эзләрбез. Һәм Баулы районының спорт торышы белән танышырбыз. Бүгенге тапшыруда катнашалар мәгариф бүлегенең бердәм дәүләт имтиханнары буенча координаторы Фәнүзә Нәбиева һәм 3-нче санлы спорт мәктәбе директоры Равил Мөхәммәтҗанов. Һәм инде Фәнүзә Нургалиевна беренче сорауга да күчеп үтик. Бердәм дәүләт имтиханнары буенча ел саен үзгәрешләр кертелә. Ә быел нинди үзгәрешләр кертелде? Дөрес, үзгәрешләр ел сайын булалар инде бердәм дәүләт имтиханнарына. Быел да башка еллар шикелле үк аның төрле өлкәләренә дип әйтергә кирәк инде үзгәрешләр кертелде. Иң элек әйтергә кирәк, ул үткәрү процедурасы буенча үзгәрешләр кертелде. Әмма имтихан материаллары алай үзгәреш имтихан материаллары буенча үзгәрешләр булмады. Үткәрү тәртибе буенча нинди үзгәрешләр керде соң? Иң беренче инде Россия мәгариф министрлыгының 1400-нче карары негизендә республикабызның 107 имтихан уздыру пунктларына видеокамералар куелды. Күзәтү җайланмалары дип әйтәбез инде. Шуның 35-ндә ул онлайн тәртибендә эшләде. Qolgan bu punktlarda ul offline tertibində işlədi. Bizning punkt indi 6-cı məktəb bazasında idi. Qəbul etdi punktda imtihanlar həm ul offline online tertibində işli turğan punkt buldu. 35 punkt isəmindən. Bu indi hər bir imtihan birə turğan sinifta iki kuzatu jaylanması koyuldu. Onun indi birisi olgu yaqtan, o imtihan birişlerini kuzatıp duruşu buldu. Sınıfının ort yağında indi o imtihan olatırgan uqtuşularının, ya bulmasa yerdem itişu uqtuşularının dibe etigindi. Organizatorlar dibe atıbız indi biz alarını, yuşturuşularını kuzatıp duruşu. Нәрсә белән аерылдысын ул офлайн һәм онлайн тәртибендә эшләүче күзәтү җайланмалары. Офлайн онлайн тәртибендә эшләгән күзәтү җайланмаларын турыдан-туры Мәскәүдән һәм Казаннан күзәтергә карарга мөмкин иде. Имтихан барышын алар шулай иттереп бу пункттан ничек барышы белән танышып бардылар. İkincisi indi punktqa kiru işiginden dibeti etiginde metal izlevşi jaylanma koyuldu. Ол инде шул ук мәгариф министрлыгы, Россия мәгариф министрлыгының 1400-нче карары нигезендә хәзер инде пунктларга имтихан бирүчеләр анда телефоннар, башка әйберләр, мәсәлән, язма әйберләр алып керә алмыйлар. Шуларны эзләү өчен, яки булмаса аларны белү өчен балалар да бармы, ул юкмы, шу металл эзләүче җайланма куелды. Бу да инде имтиханны таләпләрен катгыйлату дигән сүз булды. Тагын үзгәрешләргә килгәндә инде бу ел, мәсәлән, башка елларны инде без имтихан нәтиҗәсендә сертификатлар аладырык. Бу ел инде ул сертификатлар бирелмәде, чөнки турыдан-туры һәр кеше үзенең коды белән кирип, анда инде үзенең нинди бал җыганын белә ала. Бу да балаларга инде күпмедер уңайлыклар тудырды. Аннары соң тагын бер аермалыгы булды инде быелгы имтиханнарның. Безнең пунктларда федераль күзәтчеләр эшләде. Һәр бер имтиханга федераль күзәтчеләр килделәр һәм шулай ук имтихан барышын инде күзәтеп тордылар. Аннары соң башка еллардан аермалы буларак пунктны безнең бер көн алдан кабул итер өчен обернадзор кешеләре дип әйтегендә килеп аны карап, шулай ук без монда инде милиция хезмәткәрләрен полиция хезмәткәрләрен чакырдык һәм безнең районда инде бигрәк тә инде кинолог дип әйтәбез инде этләр белән кабул итү булды безнең районда гына түгел шундый таләпләр нигезендә пунктларны алдагы көнне үк кабул иттеләр һәм һәр бер имтиханда инде республикадан федераль күзәтче белән берлектә инде 3 кеше имтиханны карап тордылар. Аннан моннан тыш инде безнең ну башка елларында була иде. Булай мондый күзәтчеләр үзебезнең мәгариф министрлыгы тарафыннан
жиберилген, я булмаса аккредитация алган мәгариф министрлыгында район күзәтчеләре бар иде. Рәхмәт. Хәмидә тагын Ширата Остров, Фәнзә Нургалиевна, мәктәпләрдә бердәм дәүләт имтиханнары инде узды. Сез әлеге имтиханнар белән канагатьме? Ничек дип әйтсәң дә инде әйтергә кирәк, мин шәхсән үзем күп еллар имтиханнар белән шөгыльләнүче буларак нәтиҗәләр белән бөтенләй канагать дип әйтә алмыйм. Чөнки объектив һәм субъектив сәбәпләр аркасында дип әйтергә кирәк инде менә бу видеокамераларның да йогынтысы булгандыр инде, һәм башка нәрсәләрнең дә йогынтысы булгандыр. Быелгысы елны безнең барлык фәннәрдән дә ул нәтиҗәләр төште. Бигрәк тә инде шунсы аяныч дип әйтергә кирәк, безнең иш укучыбыз быелгысы елны аттестат алмыйча калды. Ул беренче мәктәп укучысы, Татар Кондызы урта мәктәбе укучысы һәм Кырым Сарай урта мәктәбе укучылары. Алар математика фәнен ике мәртәбә биреп карадылар, әмма ләкин минималь баскычны узалмадылар һәм шуның өчен аттестатсыз калдылар. Аннары соң моннан тыш инде башка еллардан айрымлы буларак башка сайлап алу фәннәреннән дә бик күп кенә безнең инде минималь баскычны узалмаган балалар булды. Аларның саны безнең 35 төрле фәннәрдән бар һәм төрле мәктәпләрдән. Бу да инде шулай ук безнең районның рейтингына йогынты ясый. Фәнзә Нургалиевна, сез менә әйтеп үттегез, 3 бала аттестат ала алмады дип. Аларны нәрсә көтә? Бу укучылар дөрестән дә бу әгәр дә инде теләсәләр алар математика фәненнән яңадан өстәмә эш алып барып икенче елга килеп безнең шулай ук бирә алалар математика фәнен һәм аттестат ала алалар. Андый практика бар. Быел безнең 3-нче мәктәп укучысы аттестат алмаган иде, әмма ләкин менә ул быел килде һәм математика фәнен уңышлы гына биреп ул аттестат алды. Әгәр дә инде алар быелгысы елны укырга керергә теләсәләр, аларны башлангыч белем бирә торган уку йортлары кабул итәләр. Без мәктәптән чыгып киткәндә аларга инде биреп чыгарып җибәрә алабыз, биреп чыгарабыз кагазлар 11 ел укыган дигән. Шуның өчен бу кагаз белән инде кайбер уку йортлары менә шушы башлангыч белем бирә торган, һөнәри белем бирә торган уку йортлары аларны алалар. Менә сез үзегез әйтеп киттегез, таләпләр бик катгый иде дип. Менә шуннан да бит инде укытучыларга да, укучыларга да таләпләр бик югары куелды. Баулы районы мәктәпләрендә кагыйдәләрне бузу очраклары булдымы? Мондый югары таләпләр куелгач, без инде алдан ук бик зур эш алып бардык мәктәпләрдә, балалар белән очрашулар, ата-аналар белән менә бу уздыру чараларын ничек булачак, менә бу күзәтү җайланмалары куелгачтан нинди таләпләр куелачак, нәрсә көтә чыгарылыш сыйныф укучысын, әгәр дә ул ниндидер тәртипләрне бозса, таләпләрне бозса, аңнату эшләре алып бардык. Моны инде педагогик коллективларда алып барды. Ата-аналар белән дә шундый очрашулар уздырдык, аңлату эшләре алып бардык. Шуның нәтиҗәседер дип әйтергә кирәк инде һәм бик куанычлы. Безнең инде пунктта, безнең районда андый акт язырлык һәм менә бу обернадзор күзәтчеләре яки булмаса федераль күзәтчеләр тарафыннан безнең пунктка ниндидер кимчелекләр бар дигән акт төзелмәде. Киресенчә инде алар бик шундый зур югары бәя биреп безнең эшчәнлеккә киттеләр. Рәхмәт. Имтихан нәтиҗәләре нинди? Кайсы мәктәптә иң югары нәтиҗәләр? Бу сорау инде зилә бар кешендә борчыйдыр. Кайсы мәктәптә балалар яхшырак укый микән? Чөнки безнең инде хәзер беренче сыныфларга кабул итү бара һәм бөтен ата-аналар да моның белән кызыксына торгандыр. Дөрестән дә без әле генә киңәйтелгән педсовет үткәрдек, мәктәп җитәкчеләренең киңәшмәсен дип әйтергә кирәк һәм анда бик җентекләп анализ ясадык һәрбер предметка, һәрбер мәктәпнең нәтиҗәләрен күрсәтеп, һәрбер укытучының дип әйтергә кирәк. Һәм менә мин әйтәм инде берничә
параметр деп әйтергә кирәк инде. Бездә ул бик күп төрле аның күрсәткечләре һәм берничә син тип параметрларын әйтәм, чөнки алар безнең районның рейтингысына керәләр. Республика безнең бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәсе буенча рейтинг ясый һәр бер районга һәм менә бу рейтингка кергән күрсәткечләр. Иң беренче чиратта рус теле һәм математика фәннәре нәтиҗәләре. Математика фәнне нигез буенча иң югары күрсәткеч безнең икенче мәктәптә. Аның директоры Подавалова Вера Васильевна. Бу мәктәп математика һәм физик фәннәрен тирәнтен өйрәтү мәктәбе һәм ул баскычның иң югары баскычта тора дип әйтергә кирәк. Рус теле буенча татар мәктәбе булуына карамастан, ул инде күп еллардан дип әйтергә кирәк, беренче урынны алмаса да, быел беренче урында тора Кызыл Яр мәктәбе. Башка мәктәпләрдән караганда аларның баллары күпкә югары. Без ясыйбыз инде нәтиҗә рейтинг ике фән буенча, рус теле һәм математика фәне буенча, чөнки ул ике фәнне бирү нәтиҗәсендә балалар бит инде аттестат ала. Һәм шулай ук беренче баскычта тора безнең икенче мәктәп. Икенче мәктәп. Аның артында беренче эшлекне алып торалар инде безнең икенче мәктәп. Аның артыннан бара 7-нче мәктәп. Икенче урында һәм 3-нче урында безнең Кызыл Яр мәктәбе. Ике менә шушы фән буенча. Инде менә чирата сорау, бердәм дәүләт имтиханнарын тапшыра алмаган укучыларның укытучыларына нинди булса жаза буламы? Ничек җавап бирәчәкләрме алар? Менә шул турыда да әйтеп үтсәгез иде. Һәр бер укыту учреждениесе ул юридик зат. Без ниндидер чараларны күрә алабыз, мәгариф бүлеге бары тик директорларга. Әмма менә шушы нәтиҗәләре түбән булган директорларга безнең мәгариф бүлеге тарафыннан карар чыгарылды. Инде ул карарны кичә директорларга без җиткердек. Менә шушы карар нигезендә хәзер нәтиҗәләре түбән булган предметлар буенча укытучыларны директорлар инде үзләре ниндидер чаралар күрәчәкләр. Һәм инде бу әйтергә кирәк инде юридик зат юридик яктан чаралар. Ә менә бу түбән нәтиҗә биргән укытучылар белән без үз чиратыбызда инде август киңәшмәләрендә, аннары соң август аенда аерым очрашу уздырачакбыз. Аерым сөйләшүләр булачак безнең тарафтан ул укытучылар белән. Ә менә бу кадәр катгый таләпләр булганда, укучылар психик яктан да бик нык киеренгеле кичерәләр бит инде, әйме? Бу кирәкме икән сезнең шәхси фикерегез? Бик зур психологик киеренкелек балалар тарафыннан кичерелә дип әйтмәс идем. Чөнки безнең мәктәпләрдә хәзер психологлар эшли. Алар инде аны әзерлекне алып баралар. Аннары соң бердәм дәүләт имтиханнарына, мәсәлән, быел күзәтү җайланмалары куелгач, без һәр бер мәктәп баласын экскурсия ясадык. Алар аны белеп килделәр, күрделәр. Шуның өчен зур уңайсызлыклар балалар кичерде дип әйтә алмыйм мин. Юк, менә әйтәсем килә, менә шул ук металл эзләүчеләр, камералар, болар барса менә белгәнеңне дә онытырга хәтта мөмкин бит инде шундый мөхиттә имтихан бергәндә. Сез ничек уйлыйсыз? Бәлки ул, ләкин шәһәр мәктәбе баласы андый зур кыенлык кичерә дип уйламыйм. Бәлки беренче мәртәбә күргәндә авыл балаларына кыенлык тудыра торгандыр, әмма ләкин андый нәрсәне без сизмәдек, чөнки анда андый киеренкелек юк. Без балаларга уңай эмоция, уңай обстановка тудырабыз. Һәр бер сыныфта анда балага ярдәм итәргә безнең укытучылар бар. Әгәр дә булмаса, пунктта безнең, әгәр дә сәламәтлеге начарланып китсә, медсестра бар, милиция хезмәткәрләре дежуритте. Шуның өчен мин әйтмәс идем, бала белсә, бала әзерлекле килсә имтиханга, бу камераларны, аларны балалар карап тормадылар, аларына бик игътибар да итмәделәр аларга. Масса күләм мәгълүмат чараларында ата-аналар тарафыннан бердәм дәүләт имтиханнары буенча ризасызлык белдереп язылган мәгълүматлар бик күп чыкты. Менә безнең районда ата-аналар белән бәйләнеш бармы?
Yıl devamında biz mekteplerge çıkarız, otanalar jiyılışlarında bulabız. Onlarga anlatı işleri alıp borabız. Biz 1 sentyabrdan oq, məsələn, min şəxsən, bizim 1 sentyabrdan oq başlayım. Anlatını, minə, xəzirlik şulay bulurğa deyiş, bulay bulurğa deyiş. Onlardan qorqa, imtihandan qorqırğa kerek tügül, balalarını qorqıtmağız. Ul bit balanın bilimin bar tik beyeli sistemisi gına bir dəm dövlət imtihanı. Onlardan qorqırğa kerek tügül. Biz şulay şuraşular uzdırabız, şakırgan jerge barabız deyip etir kerek, otanalar bilen işleybiz, onlarısın biz indi Qozandan da şakırabız bitindi, mesela oldan testler ötkerebiz yege formatında deyip etirge bir dämdere öt imtihanı formatında, ul spesialistler de otanalar bilen şuraşalar. Şunun için onatı işleri biz gine tuğul mekteplerde de biteli, mektep jitekçileri, klas sınıf jitekçileri olar onatı işleri. Hemen şundan rahatsız birisi kile, kileşekte mekteplerde imtihan büro sistemi uzgarır mıken? Sizin şey buyuruyorsunuz? Mine bu elegi birdem devlet imtihanı sistemasına uzgarışlar kireşek. İng birinci şiratta biz hazır indi ikinci yılga hazırlanabiz. Meselen, Sashenini yazırga bitindi 11-ci sınıflar bilen şulay bitindi kuşırış. Mine ul 1-ci sentyabrda, hazır bizden yoğalıklar 1-ci sentyabrda ul bilgiyle bulaşaq nendi yoğalıklar kireşegi. En 1-ci, mine şuşuna hazırlanabiz. 2-cisi, indi kubten aytıp kililer bu turda, 15-ci yıldan barlıq imtihan materialı uzgereşek. Anın işteligi uzgereşek. Şunun için bana bir ne bulurğa kerek, ota-analarga bigrek de ihtibarlı bulurğa kerek. Çünkü iştelik uzgereş onda nerselerdir. Mesela kub fenlerden açesti bulmayacak. Bu nersege ihtibar etirge kerek. Anarsın bu yıl kitabiz indi biz yani kubten ettiler. Informatika, kompüter yerdeminde birilerge tiyiş, biz kitabız anı indi biləbiz, 14-cü yıldan ukraçıydı, mələkin tağın kuşurdular 15-cü yıldan. Belki ingilis dilinin silem variantı, kirirge mümkün. Mine küp kine balalar mektepten tış repetitorlar bilen de şöğürlenerler. Hem indi mine yuğarı balalar olgan balalar mine repetitorun faydası tide deyip eytelar. O repetitorlar şuluk uktuşular bitindi mektepte bilim bir şey mi? Mine siz ona nişi koruyorsunuz? Mektepte gine bilim yolu tüğül demek indi şiddetten tırıp da hazırlanırga kerek bulup şağam mekan o. Min olay deyip etmesin. Her bir imtihan materialına ul standart salıngan. Bizning zakonda yazılgan. Onun 9-cı maddesinde biz mektepte standartını birirge deyiş. Biz onu kişe de ulturda sileştik. Standartını birip jitkirmeu. Eli bizden ul işlep jitkirmeu. Şunun için standartlar birilse balağa repetitorga yürüge kerektir deyip uylamayım. Çünkü barı tek standartlar negizindegine tüzülgen barlıq imtihan materialları. Koy bir fenlerden balalar minimal baskışını olalmıyorlar iken bu dersten de oktuşunun da hem kuşunun da gayıbı deyip bileyim ben. Eski koraş bilen yaşayışı oktuşlarımız da bar deyip etirge kerek. Zakonda şulay oku yazılgan. Her bir oktuşu bala bilen individual şığırlanırga deyiş, oyrum şığırlanırga deyiş. Ne bu nerseni kubi biz əli onap jitkirmeler. Şunun için kileşekte belki Muhtuşlarımını onlap jitkirip, o repetitorlar kerektir de deyip, onlap kerek de bulmaslar. Fensedir Galina, büyük zor rahmet cevaplarınız için hemen tilekleriniz sizin. Okuşlarga, okutuşlarga, otanalarga, ümmen meşhur mektep durmuş bilen koynağın kişilerge. Tilekler kubinde olar. Balanı otana bit mektepke bir geçtin, ul bilimli bulsun deyip bire. Bizden otana uzakaşık mektepnin. Şunun için min tilegim şul indi mektepte okuganda bağlar bilimli bulsunlar. Terbiyeli bulsunlar deyip aytdı. Terbiyeli sistemasında ota-ananın rolün min zurraq deyip oylayım. Amma bilim biri sistemasında mektepnin aytıp bitirgisiz. Onun burışı da hem mümkinligi de. Şunun için bağlar bizning indi keleşegimiz onlar bilimli bulup çıksınlar. Oktuşlar indi hazırgı vaqtta yolda köbisi olarga isenlik sağlık tilim selametliklerin nığıtıp bilimlerin bayıtıp 1 sentyabrga balalar yanına kilsinler. Balalar şulay oqyal iteler olarının yolları faydalı ussun idi.
балалар біз есен сау болсынлар. Хем мектепләр битинде балалар белән генә эшли алалар. Шуның өчен һәр бер мәктәптә балалар күп булсын. Хем алар бәхетле булсыннар балаларбыз. Ата-аналарга бик зур рәхмәт. Балалар өчен борчылырга урын юк. Бердәм дәүләт имтиханнары белән балаларны куркытырга кирәк бит. Сәләмәттән дә сәләмәт рух диләр инде менә спорт турында да сөйләшеп үтәйек әле. Равил Нагимович, Баулы районында спорт белән шөгыльләнү өчен нинди шартлар тудырылган? Спорт ягына килгәндә безнең Баулы районында, Баулы шәһәрендә, именно Баулыда спорт мәйданчыклары, спорт төзелешләре бик күп. Һәм инде бу безнең Татарстанда Баулы районы иң алдагы урыннарын берсен алып тора спорт төзелешләре буенча. Соңгы 20-15 елда гына да безнең районда төзелгән спорт мәйданчыклары, менә безнең бәләкәй генә бер Баулы бит инде ул. Бездә менә йөзү сарайы бар, хоккей уйнарга пожалуйста, боз сарайы бар, шулай универсаль спорт залы бар. Менә бу өч кенә объектны алсам да, мин якын тирәдәге менә Октябрьск шәһәре бар, якын әйме зур гына Башкирия, Туймаз шәһәрләре. Менә аларда да әле менә мондый спорт мәйданчыклары юк дип әйтәсе килә. Чөнки безнең тәйгән халыкка, безнең балаларга, безнең барлык Баулы халкы өчен мөмкинчекләр тудырылган. Hani Türk varsa da yüzü bizden tıra, onlarını birden, bizimle onlarını hızlık sınırga değişmez. Kalıp yüze, soyla bağlıp, yüzlerin bağlıların, yüzleri şıkırlarına değişler. Bağlı halka nindi spor türleri bile şıkırlanırga yarattı, nindi spor türün üz ite? Eti bir tere kere ki bizim Bağlı'da üç spor mektebi işlep gide. Elge vakitte şu spor mektebinde bizim 1300'ge yakın bağla şıkırlanı. Anda barlıgı bizim 14 спорт түрі ішіліп келе, спорт түрген әйіштіп келе, әм шоларда 35 тренер білім біле. Спорт түрлеріне келгенде, мені айтып еттім етінде, бірінші спорт мәктәбінде біздің жеңіл атлетика, бокс, баскетбол, шахмат түрлері білен, шығылдарына, лыжы білен шығылдарына бұла. Шылай, екінші мәктәбті біздің езу, кружығы білен шығылдарына бұла, волейбол, футбол, күрәш төрләренә, грек-рим күрәше, үзебезнең милли күрәш белән шөгыльләнә була. Һәм шулай инде өченче менә спорт мәктәбендә боз сараенда инде безнең хоккей, шайбалы хоккей белән, шулай ук фигуралар шоуы белән, кызлар да егетләр шөгыльләнә, һәм шулай инде өстәл теннисы белән шөгыльләнергә була. Тирә-кирәк менә бу спорт төрләрендә безнең бигрәк тә мәктәп ул спорт мәктәбендә бит инде специализирован тренерлар була тиеш. Безнең шундый әлеге вакытта спорт төрләренең именно үзенең специализирован тренерлары бик күп дип әйтмәс идем. Шуңа күрә дә безнең күрсәткечләр кайбер төрләрдән менә үзләренең уровеннә җитәрме. Чөнки тере укытучылар безнең основном кайберләре киләләр физкультура укытучыларына, я кайберләре башка предмет фәннәре укытучылары алып бара. Алар шуңа күрә безнең уровеннең әйтергәгендә үсеше пакат багып җитеп үтмәй. И укытучыларның, кайбер тренерларның үзләренең белемнәре җитеп үтмәй. Чөнки кайбер укытучыларны безнең тренерлар киләләр, аларның высшее образованиелары дип әйтәсе килә. Менә шуның турында әле эшләп киләбез инде. Безнең районда алай ук зур проблема булмаса да, менә ул белем. Менә кайбер мәктәпләрдә безнең укытучыларның, тренерларның үзләренең белем өстендә işlerge kire gelir. Ne bu yoguna da biz planlaştırabız. Yani iş trenerini zavuşunu okuraştırge indi. Fizikultura teknik institutlarına bu bizim ne bölgene bir şey. Kazan'da Fizikultura Akademisi açıldı bitindi. Ne şunda bizim şakırlar var. Şu vakitte bizim ele bizim okup gireler. Yani 6 okutuşu zavuşunu okuyorlar uca. Son yıllarda alıyorsa bizim ne okutuşlarının тренерларның үзләренең белемнәрен үстерү, тагын да аларның үз эшләренә, үзебезнең спортны районда күтәрергә уңайлыклар булыр дип ышанып каласы килә. Менә сез әйтеп киттегез, мәктәп балалары турында, әмма мәктәп балалары белән нинди эш алып барыла бездә Баулыда, Баулы районында? Ну, мәктәп балаларының бу спорт буенча инде нинди эш алып барыла? Biz birinciden bu mektep bağları benimle tutuyor. Biz mektep sadik bağlarına başlat bağlarına uzak sık sınıra değişmez. Hem onlar bile eşat bağı değişmez. Çünkü mektep de oca bağlar hazırlı bulat değil.
мектепке келген бала уже билерге тиеш нинди түр менен шөгүлүнгөнүн эң биринчиден айтасы келе тенилерге мына нинди түрлөрүн сойлорго. Бул түрлүнү сойлоо бит ул бик айттым биздин мына 14 спорт түрү бар. Бул баланын салатына да карай бирден. Чүнки икинчиден карай ата-ананын өзүнүн нинди нерселерге шөгүлүнгөнүн үчүнчүдөн кеңешибек керек. Кеңешибек керек мына физкультура түшөр бек кеңешибек керек. Шулайк тренерлерге сүйлөшүп керек. Баланы биринчи вакытта ертип кора керек коём индиге. Но мен айтыр эле мына яшай вакытта яшай балаларга эң биринчи башларга мына тәкъдим итер эдим мына юзуну. Чөнки юзу эң биринчи баланын өзүнүн гәүдә тутушуна ярдәмче итер. Гәүдәне мен шикте айтып руша кемсен де формировать итерге ярдәм итер. Мына эң биринчи инде согынан баланын формасы менен башына анда уже дальше да баланы үстүрүүгө болот. Но айтыра керек мына мектеп физкультура учурлары менен биздин спорт школу тренерлери бирликте иштейлер. Алар бир-бири менен балаларынын асманын биздин физкультура учурлары мектептерге балаларынын инде спорт түрүнөн жибериге алар направлять этерге тийиш. Һәм шулай эле биздин келипчеге да инде. Сай мен баягы мына алда айтып бүттүм бит садик балаларынан деп. Эмне үчүн садиктен башлаарга керек? Чүнки биздин азыр садикларда билгенимше спорт түрү боюнча иштей турган специалисттер бар. Как спортивный работник деп аталат мен аларды, ким деп аталат. Мына шулар өздөрүнүн балаларын тоже үстүрөт бүтүндө. Алар тоже специалисттер. Мына алар менен да иштесек тагын да жакыныраак болор эле. Биздин алда пландар да бар инде. Мына азыр август айынан биздин уже спорт сарайында бузну уже азырлай башлайбыз. Тренерлер боюнча биз ар бир садикка жүрүп чыгып, алардын ата-аналары менен, балдар менен сүйлөшүп, аларды өзүбүздүн спорт мектептерине чакырып, балдар уже 6 жашка жеткеч, мындай инде уже сунда болгон мүмкүн. Чүнки биздин мына буз сарайында 6 жаштык балдар уже жарышка жүрөт. Біз енді уже спорттық хоккейге, фигурное шоуға уже 3 жастан 4 жастан балаларын уже кружоктарға ала бастаймыз. Оларды уже әзірлей бастаймыз. Қайбір ата-аналар барлар, мына біздің уже 2 жаш жарымдан уже хоккейге балаларын үйретеді. Өздерінің ата-аналары өздері үйретеді. Айтамын дейді. Ата-аналардың өздерінің мына тілегі, чөнки өздерінің мүмкіншіліктеріне дене түлін, олардың өздерінің уақытларын жерлемесе, балалар үшін өздерінің уақытларын жерлемесе, дальше күчөткүчтөрү болушат. Чүнки спорт менен шөгүлдөнүү бир качанда начарлыкка кетмеди, бир качанда ал кыр убакытын ярдамга кетип турду. Любой спорт менен шөгүлдөнгөн бала укура киргенде да, ишке орношкондо да аларга бик зор жардам кетирет. Районда кеңелиш, ауылларда спорт менен шөгүлдөнөлөрбү? Ауылларда спорт менен шөгүлдөнмөсү деп айтмайм мен. Биздин бар анда өтүндө райондор организация арасында спартакиада өткөрүлөт бүтүн жылдын жылында. Анда биздин район баулы организациялар предприятия арасында отдельный зачет бар, эми биздин ауыллар арасында айрым бар. Мына соңгу жылдарда биздин ауыл жерлегинен командалар жылдан жыл азайып бара деп айтасы келе. Алдагы жылдарына 10 команда катнашса, соңгу жылдарда эми биздин кайбир түрлөрүндө, спорттун кайбир түрлөрүндө уже анда 2 гине, кайбирсинде 1 гине ауылдарына зыян келелер. Мына ушуна көрө ауылдарда эле мына бул ауылдан көпчүлүгүбүздүн яшьтер да ауылдарда бик аз калып бара. Чүнки колхоздор көпчүлүк ауылдарда айласы керек, жок иш маселеси ауылдарда жок, калып яшьтер басып ауылдан чыгып кете бирден. Но ушуга карамастан мен айтыр элем, катнашуу мына спортуну ташлоо мектептердеги ауылдардагы спортчулар сүгүрлөнүп тукнамасын иди. Бик ауылдар бар, кайбирлер бирде катнашмай, бирде келмеген ауылдар бар. Мындай мен алардын эсемдиктерин айтып бүтөрүм, чүнки мен андай уровень андай деп турам, мен аларга айтып бүтөргө. Чүнки мына кимдер постоянно катнашат, биздин мына Рустамак, Покров Рустамак мектебинде алдында кружок да бар. Эле жеңил атлетика боюнча алардын даже балалары мына республикада катнашалар, шулай эле спартакиадада катнашалар, барсына да келелер. Шулай эле биздин милли күрөш кружогу алып барыла, Потаптын барыла ауылында. Мына анда биздин
Маргелов Михаил үзенең балаларын Потаптың барлы балаларына милли көрәштерен алып бара, андарына бик теләп катнашалар. Шулай ук безнең Кызылъяр авылында җиңел атлетика төрләрен алып баранда Мирғали Мирзаевич Фахриев. Шулай ук әйтәсе килә, кайбер безнең бит Рус Россиядә зур бит ул. Күрмәгән авыллар бар, әйме, биткән авыллар бар, спорт теге данлы кешеләр бит инде, кешенең сәләте бар, ә уларны үстерә алмый. Менә шундый җегетләр әлеге вакытта безнең Кызылъяр авылыннан килеп йөри, бер җегет Шалты, Яңа Шалты авылыннан бер җегет килеп йөри, ул җиңел атлетика белән шөгыльләнә. Алар менә Фахриев Мергалин үзенең эштә шөгыльләнәләр. Алар менә бу көннәрдә менә Россия Татарстан составы, Татарстан Республика команда составында чемпионат Россиядә катнашалар. Әмин әле баның 3-нче, 5-нче, 7-нче июльләрдә аларның ярышлары була. Менә ул авыл мәктәпләренең балаларын үсеше. Менә шул шуңа файдаланып әйтәсе килә инде, авылларда спорт заллар ябылмасын иде. Чөнки һәр бер авылда, күпчелек авылларда спорт заллар бар, барсында спорт заллар бар. Аның ишекләрендә диге зур юзаклар эленеп куеп, чиста гына, матур гына торырга тиеш инде диләрме. Кайчан керсәң дә монда тузан кулмасын, спорт залда тавыш булырга тиеш, спорт залда постоянно кеше йөрергә тиеш, шөгыльләнергә тиеш. Мин әйтәсе килә, менә әгәр дә бала мәктәпне бетереп, ул даже лыжыда йөри белмәсә, ул туп тота белмәсә, значит бит инде ул бу мәктәптәге физкультура укытучыларының үзләренең эшләрен алып бармаган дип әйтәсе килә бит инде. Һәрбер мәктәптә дә физкультура дәресләре алып барыла. Соңгы елларда уже 3 сәгать физкультурага бирелде. Әлегә дә 2 генә булса, хәзер, пожалуйста, 3 сәгать уже күтәрергә була. Бу тагын да балаларны быел гына да тагын да әйткән бит, мин спорт киемнәре, спорт формалары бирелде дигәнме. Менә Татнефит безнең районга гына да 3 миллионнан артык суммага спорт инвентары бирелде. Бу спорт инвентарлар барлы мәктәпләргә таратылды. Анда лыжалар да, анда туплар, анда формалар, даже хәзер любой мәктәпкә керсәң, һәр бер мәктәпнең үзенең спортивный формасы бар. Электеге вакытта без килә идегендә, мәсәлән, диге футболка төрлесе төрледән әйме, кемдер нәрсәдә шалбардан килә иде. Хәзер барысында да бер генә түгел, икешәр, ишәр спортивный форма бар һәр мәктәптә. Менә бу тагын да бит инде үстерергә ярдәм итә бит инде. Менә только тушыларның, только үзләренең менә физкультура тушыларын тәсгиләй инде. Менә моларга карашларын, вакытларын җәлләмәсеннәр иде. Мин моны өчен миңа акча түләмиләр, миңа түләмәгәч мин моны бикләп куям дип, менә шундый чаралар булмасын дип әйтәсе килә инде. Үткән атнада Баулыда Олимпия көне булыбызды авыл хуҗалыклары арасында. Шуннан да менә бик күп авыллар катнашмады. Менә нәрсә белән бәйле икән бу? Сез ничек уйлыйсыз? Нәрсә белән бәйлелеген беренчедән зилә аларның үзләренә сорау килә инде. Менә шул авыл советында һәрбер авыл җирләгенең үзенең главасы бар. Глава поселениялар бар әйме. Аларга, наверное, барсына да бирелде инде, менә моның положениелары бирелде. Беренчедән аларның, наверное, техника мәсьәләсе проблема булып тора инде. Чөнки район авылдан районга китерү аның балы үкшеләрендә җыярак кирәк, аларны мәсәлә алып килергә кирәк. Анысы, мәсәлән, бардыр инде. Ну, бу проблема түгел. Бу проблема түгел, чөнки монда кирәк үзебезнең үзләре шуның өчен дә янып торырга тиешләр. Менә нәрсә әйтәсе килә, һәрбер кеше үзенең эшендә, әгәр дә ул үзе эше өчен яратмаса үзе өчен, аның өчен янып киеп, вакытын жәрдәмише, бая әйткәнчә, акчасын шутланмише йөрсә, аның результаты була, күрсәткече дә була. Менә шулардан инде безнең беренчедән или физкультура укытучыларының турында белмәгәннәр, аның турында систематик шөгыльләнмиләр, или инде белеп тә, әйтәм бит, алар кадгый менә ризага булмаганнардыр инде. Значит, безнең яктан да җитешеп бетмәй, бу эш алып бар. Менә монда тагын да ныграк эшне алып барып, алар аңлатма эшләре һәм инде аңлатмана түгел, менә спорт залларын мин әлегә вакытта әйтә алмыйм. Инде сәгать ничәгә чаклы авыл мәктәпләрендә спорт заллар эшлидер. Чөнки спорт зал бит инде мәктәп ябылганча спорт зал бит яшәп китерә тиеш түгел. Спорт заллар шуның өчен төзелгән, чөнки авыл халкы өчен дә өстәмә авылда эшләргә тиешләр, яшьләр шул спорт залда җыелырга тиеш. Клубтарына түгел бит инде, спорт залда җыелырга тиешләр, төрле уен, майнага тиешләр. Авылда бигрәк тә инде менә яраткан спорт төрләрендә волейболларга яраталар, өстәл теннисы белән уйнарга яраталар.
Мәйтем шебинде кайбер авылда мәкрешлек бар иде. Хәзер инде кереш конечно милли кереш авылларда битеп бара дисек тә була. Чөнки бердән хәммәдә өйрәтүчеләр аларны юк. Икенчедән балалар 9-нчы класстан соң авыл мәктәбендә шулай уже балалар юк дигән сүз нәрсәне хәзер уже 10-11-нче класста балалар 2-3 бала булса, 10-нче мәктәбендә менә бүтән бала да юк. Ну яшьләр эшләргә кирәк. Һәр кем әйтәм, һәр кем үз эшен эшләгәндә, үз эшенә барганда, спорт залын кызыксырганда бара ул. Бер дә юк дип әйтмәс идем авылда яшьләр. Районның үчендә менә проблемалар турында сөйләштек. Ә шулай да ирешелгән уңышлар да җитәрлек. Баулы халкының, баулы спортчыларының уңышлары белән уртаклашсагыз иде. Ну, баулы әйе, дөрес ул. Чөнки ул бит инде проблемасыз генә бер нәрсә дә тумый. Күрсәткечләр, эшләгән эшләр, ул менә бу җиңүчеләр, һәр бер тренерның үзенең фанат булганлыгы күрә. Шуңардан килеп чыга. Әгәр дә ул тренер үзен вакыттан җәлләмәсә, мына әйтәсе кирәк, безнең беренче спорт школда шундый фанатларның берсе, ул инде барыбыз да беләбез аларны, менә Фәнил Тухватуллин, әйме. Ул үзенең вакытын да түгел, шуңарга шуның белән бальной дип әйтәсе кирәк, нурыш әйткәндә, әйме. Ул һәр балаларга үзенең специалист, ул профессионал, бердән үзенең эшенә ярап табып үзен шуңа шуңа күрә аның күрсәткечләре дә бар. Аның Ахмадиев Ринас, ул инде безнең мастер спорта международный классына үтәде, ул безнең хәзер уже чемпион России, җиңел атлетика буенча, ул җәйге һәм кышкы төре буенча җиңел атлетика чемпион России. Шулай ул катнашты ел беренчелегендә чемпионат мирада катнашты 2013 елда. Ул шулай ук 2014-2013 елда үткән универсиада да үзебезнең Россия команда составында кергән иде. Шулай ук әйтәсе килә менә шул ук аның воспитанниклары Демидов Александр, Ибрагимов Әлфис, менә шундыйларның аның воспитанниклары бар. Шулай ук әйтеп үтәсе килә менә өстәл теннисы буенча соңгы елларда безнең бик матур күрсәткечләргә ирештеләр. Бу инде Хәйруллин Илнар Наилович үзенең воспитанниклары, ул үзе менә ушул төргә яраткач, ул төрне аның белән теге янып киеп бергәч, хәзер аның менә икенче малае Хәйруллин Шамил безнең Казанда училище олимпийский резервта укый. Менә Татарстан командасының составында ушы елдан эшләй, ул мастер спорта дәрәҗәсенә җитте әлеге вакытта. Менә шундый күрсәткечләр 3нче мәктәптә, безнең 2нче мәктәптә менә плавание буенча егетләребез, кызларыбыз шөгыльләнә. Анда безнең Дамасканова Ольга Николаевна, менә анда безнең Зарытова Валерия, Немцов Юра, менә алар беренче разрядлы нормативларны үтәделәр. Ну, тагын әйтәсе килә, шул фурсаттан файдаланып, менә безнең районда хоккей клубының подростковый клуб эшләп килә. Нефтяник деген. Ол енді біздің Татарстанның юго востогында біздің командалар арасында, клублар арасында хоккей командалары, хоккей жарысы өткізілді. Биыл біздің район командасы да 2000-ші һәм 99-ші жылғы балалар арасында қатынаштылар спорт жарысында, спорт хоккей бойынша айтасы келе енді. Мұнда қатынашты біздің 56 команда. Мұнда біздің Әлмәт шәһәрінен, Лениногорский, Бүгілмә, башка район, Сарма, Азнакай районнары, һәм безнең баулы командасы яшьләре, Нижнекамский командасына оттырып, менә бу Татнефть кубкы ярышында инде 2-нче урын алдыра. Бу зур күрсәткеч дип әйтәсе килә инде уже. Ну, башка төрләр буенча да безнең ярышларда катнашып киләләр, менә милли көрәшләргә ярышка йөриләр. Хаманда бәлки җитешеп бетмәләр безнең теге финансы яктан бары ярышка да йөрү. Чөнки ярышка бит инде инициатива белән йөрү булмый, аны бит матди яктан да ярдәм итәргә кирәк. Менә шул чараларга проблемалар, конечно, тудырып килә инде. Һәм инде менә спортны яратучыларга теләкләрегез. Ну, теләкләр спортны яратучы менә аларга бирәк, без менә без әйттек бит, менә сәламәттән дә сәламәт рух дибез. Менә шул сәламәтлек аларның иң мөһиме. Әгәр дә спорт белән шөгыльләнәләр икән, спортны яраталар икән, әтиәнәләр үзләре тренер төшәтсәләр,
Üzleri babalar bilen birge çıksalar. Eligi jeygi vaxt da bir yerekte indi. Bilsa biz bizim hazretinde babalı da panorama. Tocan da bir küp anda yürüyüşlerine. Gayleler bilen sepet de yürüyüler. İng mühimi üzlerinin vaxtlarını jellemesinler idi. Üzlerin çünkü selametlikini bir neşik de satıp da alıp bulmayanı. Okşağı da alıp bulmayı. Ol bir kim günlerine kilmi. Kimden kimde şıkırlanıp. Üzünün ruhunu kütarıp, üzünün derecemini düşürmüşü. O indi sportta şıkırlanıp, spor zalda bizden. Hedesek ile kışkı vakıtta rukavayet ile jitekçiler de yürürler aralarına. Tenis tutarlı bu inşallah şıkırlanırlayı mı? İşte onlar bunun yakılık sınırlar. Şunun için biz olan çok kütük kolabız karbırsan. Üzümüzden spor zallarında. Biz indi spor zalları her vakıtına aşık, ışıkları aşık. Şimdi yarışlar olsa da, şimdi mürebiyetler olsa da, sağlık, selametlik tersikler. Şol. Büyük zor rahmet engemeğiniz için. Büyük yakışı sorular, yakışı cevaplar buldu. Şimdi olga taba da birge birge şey yerdemleşip, oralaşıp yaşarga olsun. Rahmet.